Айдан соң җиргә алтын көз килә. Көзен кояш җәйдәгедәй каты кыздырмый. Көннәр әкренләп суына, күк йөзе соры болытлар белән каплана. Юш кына яңгырлар ява. Салкын җилләр исә, көннәр кыскара, ә төннәр озая. Көз көне агачларның яфраклары сары, кызгылт сары һәм хәтта кызыл төсләргә керә. Аннары җиргә коела. Бу күренеш яфрак яңгыры дип атала. Ә менә чыршы, нарат һәм ак чыршының ылыслары кыелмый. Алар кышны яшел килеш каршылый. Салкын көннәр җитүен хайваннар, кошлар һәм бөҗәкләр дә сизеп ала. Алар әкренләп кышка әзерләнә башлый. Тышкан, әрлән, сукыр тышкан һәм күсе өннәренә бәрәңге, шикләвек, орлыклар һәм ярмалар туплый. Тиеннәр төрле җирләргә гөмбә, шикләвек һәм чыршы нарат күркәләре качыра. Йыланнар, бака, әкәм-текәм, көлтәләр тыныч урын табып, язга кадәр шунда яшеренә. Аю, керпе, бурсык өннәренә кереп, язга кадәр йокларга ята. Кышында үзләренә азык таба алучы хайваннар бар. Алар пошый, төлке, бүре һәм куян. Бу хайваннар йокларга да ятмый, азык запаслары да тупламый. Кайбер кошлар кышкы салкынга түзеп тора алмый, җылы якларга китә. Без аларны күчмә кошлар дип атыйбыз. Ә башкалары туган якларында кала. Алар кышлаучы кошлар була. Мондый кошлар азык табу җиңелрәк булсын өчен кешеләр яшәгән җирләргә якынрак килеп урнаша. Кышка хәтта бөҗәкләр дә әзерләнә. Камкалар һәм энә караклары җылы якларга китә. Кондызлар һәм кайбер төр күбәләкләр агач кайрыларында яшеренә. Кырмыскалар яларының керү һәм чыгу юлларын каплый. Кышкы йокыга әзерләнә башлый. Көз уңыш җыю вакыты да әле ул. Бакчаларда, кырларда бу вакытта эш гөрли. Кешеләр төтәлләрдән чигендер, кишер, кәбестә, кабак чыгара, бәрәңге ала. Көз көне өлгерә торган алмалар, йөзем җимеше, кара миләш җыя. Дустым, алтын көз саф һавада йөрү өчен менә дигән вакыт. Әтиәнең белән бергәләп көзге урманга бар. Төрле төсләрдәге яфраклар җый, табигать матурлыгына соклан.